Ул 40 ел иҗат гомерендә милләттәшләребез яшәгән барлык җирләрдә дә булып, аларга татар халык җырларын җиткергән. Шулай итеп, үзеннән-үзе татарның җырчысы гына түгел, хәбәрчесе, илчесенә әверелгән. Габдулла Рахимкулов фонограммага башкаруны тыңлаучыны алдау дип санаган. Тамашачыны ихтирам иткән бу зыялы затны халкыбыз бүген дә онытмый. Зур хөрмәт белән искә ала. Лилияна Ирназарова һәм Алмаз Нургалиев татар халык җыры «Үй артында шымырдым». Лилияна Ирназарова, Уфа, 2-нче премия лауреаты. Алмаз Нургалиев, татар моңы 2011 елның 1-нче премия лауреатын алган егет.